Elhamdülillahi şükür. Менә тагын да насыйп булды. Чөнки беренче премьера 2015 елда булган иде. Дәртләнеп, илһамланып, теге балет авыл малайының балет артисты булырга хыялланган җегетнең хыялы тормышка ашып, балет булмаса да операда катнашуым белән мин бик бәхетлемен. Һәм менә ниһаять яңадан Кара Пулат операсы сәхнәбезгә кире әйләнеп кайта, яңа состав белән герой, героиня Лүзә Хуҗина, Илгиз Мөхәттинов хорда җырлаган иде инде һәм дәртләнеп эшкә алындылар һәм мин алар белән бергә эшләвемне, Артур Исламов белән яңадан күрешүемне, Денис хан баба бик яратып эшләгән идек ул заманда да һәм менә сагынып көтеп алдым һәм мин бик шатмын бу Кара Пулат операсының кире безнең сәхнәгә кайтуына һәм инде ислам дине кабул итүгә 1100 еллыкта ниндидер өлешем керүенә мин чиксез шатмын. Мөселман буларак, татар кешесе буларак. Хәерле эшләр насыйп итсен, спектакльбез матур килеп чыксын. Яңа коелышта да мин шуңа өметләнәм һәм хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне көтеп калабыз.